Hürmetli televizyon karasılar, havmağıt hürmetli konaklar efirde altın tirme tapşırığı hem Nagim Nurgali'nin tapşırığı başlayayım. Bugünkü altın tirme Tünyak Künbayış Başkurtlarına arnala. Kadir eydəgiz yakından tanışıp giteyik konaklarımla. İsәнмесез дип башлайым. Күрешү бит шулай башлана. Сезнең белән очрашканга, дуслар, күңелебез шундый шатлана. Калтасы районыннан сезгә кайнар сәлам. Aferin, rahmet. Ырыуым гәрә, агачым карама, тамгам казаяк, ыраным салават, кышым карга. Aferin. Hem isim şerifegiz. Diledik Мин Лилия Фәндус кызы, үзем чыгышым буенча Яңал районы Тау авылында, Ямле Гәрә буенда туып үскәнмен. Бүгенге көндә Калтасы районы Краснохомский авылында яшәйм һәм Краснохомский 2нче санлы мәктәптә башкорт теле һәм әдәбияты укытам. Aferin, rahmet. Алтын тирмәгә килүемә бик шатмын. Rahmet, rahmet. Зор rahmet. Мен Саматов Риф Саматулы, Калтасы районында туғанмын. 35 жыл ауыл хуҗалыгында агроном булып эшләдем. Республиканың заслуженный агроном дигән исем алдым эшләп, Аллаһка шөкер. Тамырымны, шәҗәрәмне эзләп, менә Аллаһка шөкер көч җитте. 3 китап чыгардым. Ару гәрә, семьялымын, сөйекле хатыным бар, балаларым бар, оныкларым бар. Оныкларның балаларында хәл күрергә насип булды, Аллаһка шөкер. Бәхетле кеше һәм бай кеше. Баймын. Рахмет, рахмет. Сәлек халык хәзер. Мен Калтасы районы Күгәршен авылынан Данил Рафил улы, Иске Еланыр. Мына монда килүемнең сәбәбе шул. Нинди нацияда икәнебезне белмәйбез, шуны ачыклар өчен, авыл халкына аңлатыр өчен, шуның өчен монда мин алтын тирмәгә килергә булдым. Алкышларбыз. Әйдә рәхмәт итегез. Пермь ягынан килгән, Барда өлкәһеннән килгән кунакка хут бирәк. Мен Пермь крайынан, Барда районынан килгән Махмудов Альберт Рафил улы, Удига авылында туып үскәнмен. 3 малайларым бар. Ром Гайна башкорты булам. Рәхмәт. Рәхмәт итегез. Минем исемем Рустам Флорид улы. Мин үзем Нефтекамадан. Ровым кыртанып, үзем Нефтекама автозаводында эшләйм. 2 бала бар. Рәхмәт. Афарин, рәхмәт. Рәхмәт итегез. Минем исемем Баев Эльмир. Мин Краснокама районынан. Туганным Нефтекамада. Яшим Никола Березовка авылында. Үземә 23 яшь. Мин студент. Бельский филиал Башкорт дәүләт университетында укыйм. Историкка. Беренче турды башлайым. Кем сосырак дип атала? Мәкаль әйтеп бөтелмәгән, шул мәкальне тамамлап куйыр кирәк тонда. Йери күп булган ил көлөр ти. Бее күп булган ил нимә эшләр ти? Бөлөр. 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 Афарин, алкышлайбыз егетләр. Ниндәй табигать күренешенә убыр карсыгы тиләр һәм бысак балта ташлайдар шуга нимәгә? Үйірме. Коюн булайын дип. Аңласамы? Безнең диалектта үйірме. Үйірме. Шул коюн үйірме. Безнең якта коюн. Төртән кәһәдек алкышлайбыз, Афарин. Коюн вакытында уга ташлагандар балта, бысак ташлагандар, убырлы карсык дип. Без быяла ташлайын. Быяла? Килә урау шулай. Ай, салкан туha нимәгә ти? Ай. Халкын или явым төшеп. Дөрес, халкынга була. Тавыкка көннән әйтә. Төртән кәһәдек алкышлайбыз, Афарин. Bir хәрефен алып ташлап, музыка коралын мал торлагына әйләндерегез. Курай. Алып ташла. Кура була, абзар, кура. Йорт кура, абзар кура. Афарин, алкышлайбыз. Афарин. Кура. Менә хәзер мин Гайна башкортларына карап әйтәм, ура бирәм. Гайна башкортларында ниндәй байрамга 2-3 катлы итеп емеш еләктән бәлеш пешергәндәр. Бу гөлбәдият дип әйтәләр бездә. Гөлбәдия. Һәм бит бу кайда? Күбрәк пешерләр. Туй вакытында. Туй вакытында дөрес. Бер тәңкәһетлек алкышлайбыз. Тәүдә катлы бәлеш, унан бөтәүләй бишкән каз сыгаргандар. Туйда. Туй бәлеш дип аталган был ризыкка алма, кура еләге, карага талып, камырын 200 катлап бешергәндәр. Нил Ремизов кемнең псевдонимы икән? Рами Гарипов. Ник? Рим Хасанов.
Дөрес. Парабам-пам-пам-парабам-мам. Парабам-парабам-парабам-парабам-пам. Рим Хасанов, дөрес. Нилы, моны мин, кстати, белмәйнем. Нисә ел, хатта бергә эшләнек бер театрда. Билгеле композитор Рим Хасановтың әдәби псевдонимы икән. Уның 20ләп, бул 20ләп пьеса иҗат иткән. Афарин, әйдәгез алкышлаyak, бер тәңкә алдым. Монда елан ыруы бармы? Бар. Иске ялан. Минут. Елан ыруының күренекле вәкилләрен беләбезме? Кемдәрде беләгез? Дүртөйле районнары, Борай, Кемдәр күренекле вәкилләрен, шәхестәрен? Назар Нәжми. Берәү булды. Тагы ла кемдәр бар? Монда Уфала Хамидуллин Мулла Мухаммад, замминистры здравоохранения. Аның кызы Рафиса, профессор. Аха. Тагы ла кем? Белмәйегезме? Марсис Салимов. Гыйлемдар Рамазанов, evet. Афарин алкышлайбыз шулар һәм башкалар. Берәр тәңкә һездеке бар, һездә бит истә утырды. Ә бана шашка буенча 7нче тапкыр яңгырак кына алды. Дөнья чемпионы исемен яулаган Тамара Танхыкужина ниндәй вот яңгырак ниндәй наградага лаек булды. Беренче булып бастыгыз. Халык дуслыгы. Халык дуслыгы. Әйе, вот һездә әйтте, халык дуслыгы дип. Халыктар дуслыгы дөрес әйтте. Ике командага берәр тәңкә. Афарин, молодцы. Халыктар дуслыгы дөрес. Ә бана Ризаетдин Фәхретдин турында ишеткәнегез бар бит инде, evet. Ризаетдин Фәхретдин кайһы ыру башкорт икән? Қаңлы түгелме? Якынрак. Билер, бат ишеткән, билер. Бүләр. Билер, вот дөрес әйтте. Билер, дөрес. Афарин, билер дигән бүләр. Бана хәзер гайнәләргә карап тагыла бирде. Хорро бирәм. Курай иләген гайнәләр нимәте? Өмеже. Өммөҗи. Сәгәт битләрдә. Әбер сәгәт битләрдә генәләр. Бездә бер сәтидәр бына, бездә бер сәтидәр Рәҗиләге. Ага. Өмөҗи гайнәләр. Афарин алкышлайбыз. Бер тәңкә һездеке. Киндигди өмөҗи. Тагыла әберсә турна йөрәге тәйтәләр бит. Бездә бер сәтидәр бына әбиелдә. Экспедицияларга сыгып башкорт теленең төньяк көнбайыш диалекты буенча тәүге хезмәт язган галим кем икән ул? Тагир Баишев. Дөрес, Тайыр Баешев булды. Афарин, Пермь өлкәһе Барда районында чима бирәли тиһәләр. Нимә була инде ул? Без алдарак бастык. Әйе. Шырпы сұрап. Я белмим, гайнәләр ишеткән килә шуга әйтмәм. Бакмай да коялар, шуга әйтәм. Без алдарак бастык. Әйе. Шырпы. Мына бер Казакстанда йөреп атабыз да, Казакстанда ул вакытта була башланып торган вакыт булды бит инде. 90нчы елларда казак егете килә ята инде бит. Ә казакса шырпы черки була. Русса хорарга уже куркабыз. Замана шулай. Тегенеге черки бармы дигәнек теге. Ребята, извините, я по-казахски не знаю дигән була инде теге. А ты кто по национальности дигәнек? Я башкир дигән була. Әй көйләбә, шуның күк монда черки. Әйе, дөрес, Афарин. Алкышлайбыз. Ә бuna төньяк көнбайыш диалект. Нисә һөйләшкә бүленә? Моны укытучы кеше беләләр инде, ой. Гайна сөйләше, Альберт. Караидел сөйләше, Икәү. Танып. Чау. танып сөйләше, Һәм һездеке. гайна сөйләше. Дөрес. Бишкә бүленә. Һәм дүртәүне әйтте. Каризел, урта Урал, танып, гайна һәм түбәнге агизел. Һөйләшенә бүленә. Афарин, бер тәңкә һездеке. Алкышлайбыз. Шәйхзада Бабиш, Миңлегали Шаймуратов, Шаһир Хайдар Сыртланов, Али Карнай, Фидан Гафаров, Кирәй Мәргән, Флорид Бүләков, башкорттың кайһы ырыу вәкилләре. Без бастыгызмы? Без бастыгы. Әйтегез, Елан вәкилләре. түгел. Қанлы. Канлы ырыуынан дөрес. Канлы алдарак әйтте. Әйе, канлы ырыу алдан әйтте. Канлы дөрес. Канлы ырыу. Алкышлайбыз. Бергәләп дә яна тагын бер не акча салып. Бергәләп әйттек бит. Бергәләп. Ә котыкса, котыгын нимә була икән ул? Һездә бастык кем әйтә? Бу дару савыты булган мөмкин. Хезмәт Дару итәгез. савыты мөгездән эшләнгән сыер мөгезе. Әйе. Икегез дә бергә бастык, бергә әйтте. Берәр тәңкә һалая гыйза кызлар егетләр әйдәгез. Әбит дә булмаган. Әдәби телдә игътибар белән тыңлайбыз. Ул төс атамаһын хакмар һөйләшендә мал, гайнәлә кеше, нүгеш төньяк көнбайыш һөйләшендә 10 аршын озынлыгындагы үлсәү берәмеген, урта әй һөйләшендә 4 кәләп еп, көнсәгыш диалектта карһыз каты һывык дигәнде аңлата. Нимә икән ул? Кара түл микән, кара төс. Кара, әйе, кара.
Сез кайдан билдиң караны дигән? Менә кара хук дип әйтәләр дә. Юк, кара хулукта тиләр. Да юк. Кара кеше тиләр. Кара кеше дә бар. Кара төс. Шулаймы? Синоним. Кара дөрес. Уларның бер караһы юк диләр Хакмар һөйләшендә. Бер малы юк мәгънәһендә аңлашылды. Бер малы, уларның караһы юк дигәнне аңлатыла. Карадан карага йөри диләр гайнәләр. Кешенән кешегә йөри була инде. Ике каранан киндер курдым диләр әй һөйләшкәндә. Димәк, хигез кәләп ептән киндер курган дигәнне аңлата. Караһы юк, кара-карау диләр. Безнең әбиелдә әйттеләр, Баймакта әйттеләр уннан. Афарин. Афарин, бер тәңкә алдым әле мин. Мына һава музыка, бер тәңкә һәм бит алкышлайбыз. Хөрмәтле кунаклар, хаттар булды. Хаттар алыш булды бу. Ханай бер тәңкәләрдә. Инде ди? Берәү, икәү, 11, 12. Алкышлайбыз. Берәү, икәү, 6, 7, 8, 9 тәмам. 8 тәңкә. Хәзер әйдәгез моны һөйләшеп китәйек. Моны махсус рәвештә килдем дигән бит инде бит. Әйе, менә безнең якта без Калтас районында яшәйбез. Районыбыз, конечно, безнең бик һәйбәт. Менә многонациональный район дип әйтәйек инде. Бөтә төрле халыкта барысы да примерно равномерное количество урыска да кирип китәем инде. Ул хәтта национальный ниләрдә вопросларда бер вакытта да күтәрелмәде. Беренче класска укырга кергәндә безне урысча укыта башладылар. Без алифбаны булмады. Аннан икенче класска күчкәчтән безне татарский языкка укыттылар инде. Шуңа күрә безнең якта авылда точный гына национальныйсын белмәйләр. Халык белмәй. Халык белмәй. Ул барып та җитмәгән. Менә әле без 4 илгә дә бардык. Менә монда да, аннан соң әзрәк кенә мин архивта да катнашып, әзрәк кенә белә башладым. Менә шуңа авылдашларга мин әйтер идем, һәрберсе хәзер архивка кирип була, үзләренең фамилияларын алып кирип, кем икәннәрен белсеннәр. Если кешенең үткәне булмаса, аның будущее булмай. Үземнең кем икәнне белеп, шуннан үземнең балаларга да, минем тоже внуклар, унау дип әйтсәм дә була. Аларга да әйтергә кирәк бит инде. Алар да сорарга могытлар, менә без кем ул дип. Ана шул вопросларны точно белеп, шуны әйтер өчен мин шунда нахожусь. Моны архивларда эзләндегез кадындыгы диде. Архивларда менә безнең нигә интернет буенча бигрәк кыенрак, мин төпкөл авылда яшәймен. Архив дигәндә менә монда минем бар деревня Куверчина, больше качества совета был музейный справка, Калтасының краеведческий музейный. Шуннан соң менә хәзер монда бар бер кулъязма, бу кулъязма 70-нче елларныкы берәү. Әле менә алдым, монда укый башладым, мин аны достоверностен белергә кирәк инде. Әле эзләнүләр өстендә инде. Әйе, хәзер тагын 2 кулъязма миңа бирергә алып килергә тиешләр. Аннан соң өченчесе инде Салават Хамидуллин белән очрашып сөйләшкән идек. Ул менә именно шушы безнең Иске Елан РУ Калтас районы авылларындагы башкортларның өчен справка алып, ишә китап та бастырам дип обещать иткән иде инде. Парадик Бахтиев еще булда, менә ярдәм итәм диде. Именно менә шул безнең авылларга кемнәр күкрәк сугып мин татар дип йөриләр, шуларга өчен материал әзерләп алып кайтырга иде инде. Рәхмәт, Афарин. Калтас районының 5 вәкил хаклары бердәм дус тату яшәйләр. Мари, Удмурт, Рус, Башкорт, татар. Улар бердәм булса да, ул үзләренең ата-бабаларының гореф-гадәтләрен, юла байрамнарын, милли байрамнарын саклап калдырга тырышалар, тергезергә, югалтмаска тырышалар, һәм аларны киләчәк буынга тапшырырга тырышалар. Шәҗәрәләрне өйрәнү өчен, тарихны өйрәнү өчен күп кенә вәкилләр бар. Алар безнең Данил Рафаил улы, безнең Шәҗәрәхин авылының Күгәрчен авылының тарихын, Шәҗәрәхин өйрәнә, үзенең Шәҗәрәхин өйрәнә. Краснохолмский 3-нче мәктәптә тарих укытучысы Нуруллина Хадиша Магафур кызы, ул безнең башкорт милли фольклор ансамбленең актив катнашучысы да булып тора. Районда тарихны өйрәнеп, шәҗәрәне өйрәнә. Музей, районный музей җитәкчесе Роберт Шарапович Шакиртов, Аниса Исламовна Гарипова һәм Хайбуллин Әгләм Сабирович үзләренең шәҗәрә өйрәнеп, Әгләм абый үзенең 21 нәселен белә. Шәҗәрәсе белән безнең районда чыгыш ясана. Тагы 2019 елда безнең районда шәҗәрә конкурслары үтте. Безнең Елан уруыннан Бахмаклар гаиләсе актив катнашты. Һәм алар җиңеп чыктылар. Республикада үткән байрамнарда да безнең башкорт фольклор ансамбле җыйнышма актив катнаша. Дүртөйле районда Елан ыруы башкортлары йында катнашып үзебезне яхшы күрсәттек.
Безнең Калтасы районында Гәрәй районында һәм Краснокама райондарын, Тәтешле, Яңал райондарын үзебезнең районга көтеп калабыз. Безнең районда 1997 елдан башлап башкорт фольклор ансамбле янәшмәшләп килә һәм Ватан башкорт милли үзәк. Бunda безнең төрле һөнәр ияләрендә эшләгән кызлар, агниләр актив йөриләр. Сабантуй бәйрәмнәре, исем туе, бәпес туе, карга буткалары һәм өлесем хандыгы байрамдары, шәҗәрә байрамдары бик матур үтә. Безнең балалар мәктәптә дә үз шәҗәрәләрен өйрәнә, измәзлекле эшләр алып баралар. Күптән түгел булып бетте халыкара диктант акцияга. Бunda безнең районда укучыларыбыз да, авыл халкы да үзенең төньяк көнбаеш диалектында диктант язылар һәм үзләренең белемнәрен камиллаштырдылар. Мәктәпләрдә безнең түңрәкләр, башкорт түңрәкләре эшләп килә. Башкорт телен, тарихын, ғөрүк-гадәтләрен, йола байрамдарын саклап калу өчен күп кенә эшләр башкарыла. Башкортстан еллары конкурс фестивалендә минем үземнең укучыларым катнашып, уста башкаручы номинациясын яулап кайттык. Ә быел 2021 елда минем үземнең 10 класс укучысы Алсу Минигалиева региональ башкорт телен олимпиада катнашып, югары баллар җыеп призларын яулаган. Афарин бик күп эштә башкарган алды. Афарин. Үземнең нәселемне, үземнең шәҗәрәмне өйрәнергә тырышам. Әле бүгенге көндә үземнең 4 румны беләм. 4. Әзәләя. 24 яшендә. 4 румны беләм. Бу шәҗәрәне өйрәнүне үзем дәвам итәргә теләйм инде. Архивларга барып, мәктәп архивына, районда архивларга, музейларга барып, мин башлангыч класста, 1-нче, 2-нче, 3-нче класста башкорт телен укуга булды. Аннан кире башкорт теле уку тәмамланып бетте. Һәм 9-нчы классны беткәч инде үземнең теләгем буенча башкорт теле укытучысы булырга теләп, чөнки мин төньяк көнбаеш диалектны сөйләшәм, Гәрәй уруы башкортымын. Үзебезнең тамырларыбызны белергә тиешбез. Агач тамырсыз булмайдылар бит халыкның хәлендә. Без дә үзебезнең тамырыбызны белеп, киләчәк буынга, балаларга җиткергә тиешбез. Афарин, рәхмәт, бик матур хәбәр әйтте. Без рифага да тыңлап китәгә кирәк. Һөйләй башлаган шәҗәрә хакында, буны китаптар сыгыраны шәҗәрә турында. Үземнең нәселнең тамырын изләп табар өчен республикага да Уфага килеп, архивта изләп табып, үземнең аруның шәҗәрәсен беренче мәртәбә чыгардым. 2009 елны администрация белән бергәләп, авыл сельсовет председательләрен җыеп, культработникларны җыеп, әткәмнең йортында шәҗәрә бәйрәм үткәреп җибәрдек. Шуннан башлап, башка авылларда да бу эш кузгалып китте. Һәр күп кеше үзенең тамырын изләп табалар. Шуңа үрнәк өчен менә мин үзем шәҗәрәм буенча «История деревни судьбы Отечества» дигән китап чыгардым. Шушы китабымда 1759 елдан башлап һәр елның халыкның учетын алынган бит инде перепис булган. Шуннан изләп таптым. Һәр бер елда, һәр бер переписта безнең ата-бабаларыбыз ел сайын башкортбыз дип язылганнар. Аптырыймын 1959 елга җиткәч кенә biz barımız da nişektir tatar buluşu tana başlaganбыз. Mesela indi kim yalgışlığa bulgandır. Bana исторический tarih boyunca biz başkırtlarбыз, amma lakin 59 yıldan başlap tatarlar şutlanam. Amma lakin benim özümün pasportumda milletim başkırt diye yazılgan. Tarihni öğrene başlagaçtan Barsuk avılının bik tanaklı bir kişisi var. Nafikov Fendavis. Безнең дә авылның тарихын, халыкның тарихын язып чыгар әле дип миңа мөрәҗәгать иткәчтән архивлардан изли Барсуки Родина предков дигән китабын чыгардым. Ул спонсор булып чыкты, аның хакын түләр өчен рәхмәт аңа. Әнкәңнең әнкәсе безнең авылдан чыккан. Нигә безнең авылны да язмайсың? Нигә син бит язып өйрәнгән кешесең бит дип бураллар миңа бәйләнә башладылар да, шуннан кире мин Оларга да сыгарды. Оларга да сказание о земле Буралинской дигән һәр берсенең тамырын изләп табып, фотокарточкалары белән, шәҗәрәләре белән шулай итеп тагын бер китап чыгардым. Тагын бер авыл турында язып чыгарасым килә, чөнки минем яшьлегем эшләй башлаган заманым үтте бер авылда. Аларда
Безнең дә тарихны эшләп чыгара алмассың икән, эзләп таба алмассыңмы дигән мөрәҗәгатьләре бар. Ходай Тәгалә насип итсә, тазалыгым булса, язармын. Фәһемләүләр килгән вакытта хәзер 8 китабым чыкты, шигырьләр китабым. Шигырьләр җыентыгы. Шигырьләр җыентыгы. Үзебезнең калтасы типографиясында пишәткә бирәм, чыгаралар. Яңадан таратам инде танышларга, белешләргә бүләк иттереп. Киләчәктә дә Ходай Тәгалә насип итсен, яшәргә, тагын иҗади тормыш белән әле шөгыльләнергә. Исәнлек аулык итәргә уңышлар. Без көтеп калабыз уны. Рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунактар, шуннан безнең беренче турда гына итте. Безнең менән калыгыз. Алда икенче тур. Тагыла кызыграк буласак. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхней одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Lifestyle Center. Башкорт энциклопедияһы гыйльми нәшрияты Башкорт энциклопедияһының 7 томлыгын русса, башкортса һүзлектәр һәм башка популяр гыйльми басмаларны һатуда тәкъдим итә. Өлкән әдиптәр һәм әдәбиятка яңа аяк басучылар игътибарына. Нәшрият тиз арала иҗадыгыз тупланган, һез теләгән форматтагы китапты бастырырга ярдәм итер. Белешмә өчен телефон 251-02-27. Безнең адрес Өфе калаһы, Революция урамы 55-нче йорт. Хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле кунактар, без беренче турда үтте. Матур итеп, хәзер икенче тур. Кайһы өлкәне, кайһы теманы алабыз? Өфе минең башкалам. Өфе минең башкалам, шулаймы? Өфегә кагылышлы кайһы мәгълүмат дөрес түгел. Өфе атамаһының килеп сыгышы әлегәсә билдәһез. Беренче, икенче. Өфе һич кем тарафынан яуланмаган кала. Өченче, 1801 елда Өфелә велосипед уйлап табылган. Дүртенче, Өфе биләмәһенә 1700 Ватикан һыйыр инде. Кайһы вариант бында артык? Өченче. Өченче. Өченчесе артык. Нимә инде ул? Өфелә велосипед уйлап табылмаган дип яптырам. Дөрес велосипед әлегә уйлап табылмаган Өфелә. Өстән кәһәтлек афарин, алкышлайбыз. Ул Екатеринбургта уйлап табылган, шулаймы? 1701 елда. Афарин, алкышланык. Хайлайбыз. Гайнәләр, нефтекамалар. Спорт. Ох, спортсмендар. Спорт өстән карашлы яңгырай. Эльбрус Нигматуллин ниндәй яңа рекордка әзерләнә? Самолет һөйрәргә, дөя күтәрергә, өстенә вертолет ултыртырга, ике якка сапкан атты туктатырга. Өченче. Яхшы түгел бунда, нимә итте бунда? Инде Вертолет ултырга. дөрес, өстенә вертолет ултыртырга өстән кайдык алкышлайбыз, афарин. Айлайбыз. Тарих, алып тарихны. Üstten kayıt. İliş yigitim Enver Nureddinov tarixqa nisik inip kalgan iken variantlar Sovetlar Soyuzu geroyu, bildeli ososu, ambrazurаны tuşuminen kaplagan, Reichstag diyoruna yazmahın kaldırgan, yaz deyis был. Бүтүнче юк Reichstag диорына язмакын калдырган дип уйлыйм. Ризалашабыз mı? Үзеңә Алабыз mı? Дүртенче. Һәм дөрес вариант дөрес. Reichstag стенаны исемен язып калдырган. Башкортстан, Югары Маншар, Нурдинов Әнвәр, графика маншат язып калдырган. Калган русса Әнвәр курку белмәд яхшы водитель. Уның машинаһы бозылмай 7000 сакрым юл үткән. Курск операция барышында одайлы рейста авыр шарттарда бригаданы азык-түлек менән тәэмин иткән мәгълүматка өстән кат. Афарин. Хайлайбыз тема. Әнвәр Нурдинов, хатırlап калыгыз. Табигать дигән. Табигать? Һорау ошолай яңгыра. Йер йөзендәге бердән-бер галимдар аңлата алмаган уникаль геотермик күренеше менән дан тоткан Таулы район. Варианттар: Салават районы, Белорет районы, Ишембай районы, Учал районы. Һәм безнең вариант Салават. дөрес, Салават районы. Салават районы үтмәк янган тау менән әлбәттә, шулай бит. Өстән кайдык алкышлайбыз. Афарин. Лагасан хунган тауның ярыгынан биргән эссе пардың килеп сыгышына әлегә әллә күпме гыйльми хезмәт багышланган, әмма галимдар бу уникаль геотермик күренешкә анык кына аңлата бирә алмай икән. Вот буна ерле башкортлар бурын-бурындан тун ябыны парда ревматизмында улаган дип язып калдырган урыс тикшерүчеләр.
Һәм хайлайбыз инде без. Халык иҗаты. Халык иҗаты өстәнкә. Гайнәлә нимәне көймә алу тидәр. Ул тик гайнәлә генә хакланган юла. Мәрхүмде hala торган ергә кирбестән урын эшләү, вариантларда укыйм. Ләхеткә артыш тезү, кабер төбенә камыш япрагы түшәү, мәйет һуы алу өчен һыу ияһеннән рөхсәт һорау. Беренче явап дип. Я. Мәрхүмде хала торган җиргә кирбестән урын эшләү. Һәм тездең дөрес мәйет халына торган ергә кирбестән урын эшләү, көймә алу дип атала икән. Калган варианттар юлларның барыһы ла башкарыла икән гайнә халкында. Өстәнкә тездеккә алкышлайбыз. Шул юла бармы, беләгез? Исеме дә бар. Мич көймәһе дип әйтәләр, мичнеке. Шулаймы? Формасы бар, кызыл балсакны салып, кирпич сәрәсешенә дә шуны белән каплана ләхет. Кырылы. Фән. 5нче курста фәннедә пустяк ул. Кем 1984 елда Баку калаһында башкорт теленең төньяк көнбайыш һөйләшүе темасына филология фәннәре докторы дәрәҗәһенә диссертация яклай. Таһир Байышев, Сәрия Миржанова, Жәлил Кыйыкбаев булар бик билдәле шәхестәр. Нәҗибә Мәхсүтова. Сәрия Миржанова. Кем әйтте? Һәм бик дөрес әйттегез, бик дөрес. Афарин алкышлайбыз. Сәрия Миржанова. Әдәбият өстәнкә. Ой, менә хәзер бер өзек укып ишеттем, игътибар белән тыңлагыз, яраймы? Башкорттар юллап астырган училищеның ишеге башкорт балаларына ябык ине. Хатта училищене нигезләгән, уны үз исәбенә тотышкан Тасимовка унда үз улдарын укытуда насип булманы. Азаграк Тау институтына әйләнгәс, башкорт балаларына ла берничә вакансия бирелде. Тик уларды Тасимов үзе генә күрмәде. Плеханов исемендәге Санкт-Петербург Тау институтына һәм гомумән Россиядә Тау эшенә нигез салучы 18нче быуат башкорт мәгъдән сәнгатьчеләренең атаклы бер вәкиле, ардаклы тарихи шәхсебез Исмәгыйль Тасимов турында булар. Удасы Исмәгыйль Тасимов дигән тарихи документаль повесть язган язучы кем икән? Ошо хакта язган язучы. Варианттар: Хәдер Нугман Мусин, Яныбай Хамматов, Гайса Хөсәйинов, Гали Ибраһимов. Кем тинегез? Гайса Хөсәйинов. Мин Хаматовка нитәм. Гайса Хөсәйинов. Ярай. Ризалашабыз. Гайса Хөсәйинов. Дөрес, истәнкә һездек Гайса Хөсәйинов булды булай. Дөрес, Гайса Хөсәйинов. Күренекле галим, академик, язучы. Афарин алкышлайбыз, афарин. Еңел һорау түгел. Шулай бит. Хайлайбыз, егеттәр. Мәдәният калам. Шул мәдәният калды инде бит безнең. 1917 елда Каран Һарай бинаһын башкорт халкына кайтару өчен рәсми таныклык юллау бурысы 2 кешегә йөкмәтелә. Бере Әхмәт Зәки Валиди, икенчесе тамашасыһы, талантына хакланган Йыһан төптәрен уйнай алучы бердән-бер артист дип баһалаган башкорт дворяны, башкорт театрына нигез салучыларның бере билдәле актер, халкы азатлыгы өчен көрәшче. Кем икән ул? Варианттар: Мөхтәр Мутин, Хаҗи Әхмәт Бухарский, Булат Имашев, Вәлиулла Муртазин. Әхмәт Зәки Валиди белән барган. Мөхтәр Мутин. Афарин, дөрес, Мөхтәр Мутин, дөрес. Өстәнкә һездеке. Татарстанның атказанган артисты, Мутиндар нәселеннән булган заманның бөек актеры, милли сәнгатькә нигез салучыларның бере Мөхтәр Мутин. 1941 елда Калымала һөргөндә хаксы иттәреннән таланып үлгән. Менә нинди кешеләр. Гайнә башкортларын тыңлап китәйек әле. Перим кунактарын. Без Гайна башкортлары Барда районында яшәп ятабыз. Хәзерге көндә безнең Курултай, историко-культурный центр Барда үзәгендә эшләп килә. Безнең Гайна башкорт ыруы шәҗәрәләр белән кызыксына. Шул безнең китаплар булыша инде. История башкирских родов Хамидуллинның, Асфендияровның китаплары, анда безнең ревизский сказкалар чагылган, шул 19 гасырдагы перепислар, башкортлыкны билгели торган документлар булып, оберегательные грамоталар булып тора, 16 гасырда берилгән Иван Грозный чакларында берилгән грамоталар. Аннан соң шул Романов вакытларында берилгән грамоталар, безнең Гайна башкортларының җирләрен, нәселләрен билгели торган төп документлар. Җавышби шәҗәрәсе сакланып килгән, 16 гасырга карый безнең ул. Җавышби нәселләренең булып, монда Адутовлар, Мансуровлар, Тюмисовлар,
нәселләре килә. Шәҗәрәне үстереп җибәрергә Туктамыш Ижбулатовның арт-объект ясап куйдык. Ульфат Миниахметович Кубагушев эшләп бирелгән арт-объект булып тора. Ул әйтмешли, Башкортстанда да андый шәҗәрәгә ясалган арт-объект юк. Без беренче гайна башкортларында шундый монументаль скульптур композиция ачылды. Аның тирәсендә безнең Туктамыш Ижбулатовка багышланган скульптурасы да тора. Шундый монументаль скульптуралар, дәрәҗәле шәхесләр Башкортстан халкы белән якынлата, безне Уфа белән якынлата дип уйлыйм инде. Минем нәселем Имән авылдан башлана, Балтач районының. Ул авыл Кыртанып районына керә. Мин үзем нәселемне 3 ел тому назад эзләй башладым инде. Апалардан сорадым инде. Безнең фамилия бирүче Алидин Корт Имән авылдан, как старшина деревня. Староста деревня, ул камчы белән килгән. Шул Алидин Кортның нәселем Нурайга менә инде. Нурайның 2 малае булган. Сагыт Нураев и Нариман Нураев. Сагыт Нураевның 3 бала булган иде. Зиганша, Фейруша и Нугуман. Фейруша Нураев безнең личный дворянин булган иде. 14нче класска күтәрелгән польский походтан соң. Шул Фейруша Нураевның балалары из обер-офицерских детей дип язылган. Сагыт Нураевның балалары из чиновничьих детей дип язылган. Минем нәселем икенче Нурай улынан бара. Нуриман ул указной мулла булган. Аның бер хаты архивта табылган, үз кулы белән язган хат. Шул архивта сакланганмы? Архивта, доверенность Башкир Кырымларской волости Мулле Ташбулату Даутову на подачу Челобитой. Указной мулла нинди районга җибәрәләр, шунда нитәләр инде. Ул ней Кырымларс тюбада булган. Нәселебез Кыртанып аруы. Кыртанып белән Кырымлар алар бергә торалар инде. Анда безнең межа гына безне бүлә. Лотай була инде Алидин Корт. Алидин Кортның 3 хатын кызы була инде. Безнең ветка беренче катыннан киткән. Буна һез 9 буында тапканыгыз бит. Буна һезнең нәселдә бармы кызыкынусылар тагыла? Әни ягыннан абыем нитә кызыксына, Илдә руыннан. Үзем безнең городской газетада статья чыгардым. Родословные найти своих предков легко диелгән. Шунда бүтән этапларны мин күрсәтеп чыктым инде. Кайдан башладым, кайдан килеп чыктым. Анда төрле архив буенча барыбер табып була инде. Безнең нәселебездә Минимула абый, минем зөрәтәйнең төпчек апайы Минимула. Аның беренче хатаны Хөннә. Хөннә ул бер туган апа Ахнаф Харисовка. Афарин, рәхмәт. Искиткес кызыклы миндер. Рәхмәт итегез, тыңлап. Мин үзем булам Краснокама районынан. Үземнең шәҗәрәне төзегәннәр Иске Бүртек авылында, Краснокама районы менә. Бигрәк древний инде. 1750 елдан бара инде. Предок безнең Тамай, аның малае Күшек. Күшектән китә безнең уже бүтән ветвар китә. Бүтән Иске Бүртек Күшек потомоклары инде була. Күшекнең малайлары бар Абдулгали, Файзулла, Абдулвали и Абдулгани. Аннан соң балалары китә Абдулгалимның беренче малайның Күшекнең Садрый. Садрыйның 2 малае булган, Сулейман, Авзал. Авзал ул минем әбинең, әнкәйнең әти була. Бүтән шәҗәрәне Күшекләрнең төзегәннәр Салих Низамов, Иске Бүртекнең директор мәктәбе, бывший, хәзерге пенсионер. И аның белән Радиф Акмөхәмәтович Валиәхметов төзегәннәр. Үзем мин 2нче ел гына әле була интересоваться там. Шәҗәрә. 18-19 году дик начал интересоваться. Библиотекага барып, менә китап алдык, менә история башкирских родов гелей. Безнең калтасы иптәшләр алып килгән. Библиотекада биргәннәр, шуннан минем интерес киткән уже. Знакомство китте безнең Радик Бахтиев белән. Әле менә бар гына безнең таптым гына шуны гына. Кто кем был это, але белмеем. Но это еще, как сказать, впереди еще предстоит.
Киләсәктә була инде, барһылай бит. Иә, була. Әле дипломный работа да язам. И шул темага. Проблема идентичности северо-западных башкир. Иске Бүртүк авылы бик иң беренче ул Краснокама районында. 642 елда беренче упоминание бара. Бүртүк Кодабахтин Алексей Михайловичка язган царга, патшага. Грамота биргән аңа. Күчүк Тамаев это тоже вотчинник инде. Әйе. Тоже башкир вотчинник булган. Бүтән переписьтә язылган ул. Башкир вотчинник дип. Барыбыз да шул тамыр булгач, барыбыз да башкир дип үзенне шутлайбыз без. Ага, фарин. Рәхмәт егеттер. Бик шәп информация. Изләгән вакытта 12 буын изләп таптым. Без Зәңгир заты. Зәңгир русча язган вакытта ЖХ булмагач, ул булган Җиһангир, хәзер Зәңгир булып киткән. Зәңгир, Мурат Хоза Зәңгиров, безнең прадед французларга каршы сугышта, как Заурет Харунжи барып җитеп, Франциягә барып җитеп, Парижга барып җиткән, Парижда атларын эчергән. Аның бүтән балалары да Абдулнафик урядник, Мусагитов Габдулла урядник, Мурат Хожа Баһаутдин казак, Мурат Хожа Шахрафуддин казак, Шайхуддин Мурат Хожа казак, илне сакларга көчен биргән кешеләр. Аткамда сугышта катнашып, аткайның бүтән энеләре дә сугышта катнашып, илне саклауда актив катнашкан кешеләр без. Излей әллә нәрсәләр, кызык нәрсәләр табыла икән ул. Әйттереп Мине лә кызыксындырды. Кемдер 11 буын белә, 9, 20 исә буын дип әйттегез. Һәд әйткәнсә, агас тамыры булмай дигән. Әлбәттә тамырын да белергә кирәк. Башкорт ул 7 буын белергә тиеш, ул мотлак рәвештә. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Серле хандыкты алып барасак, безнең Башкортстан Республикаһының Милли әдәбият музееның гыйльми хезмәткәре Регина Камалова иде. Алкышлайык Регинаны һәм һүз һезгә Регина. Рәхмәт итегез. Иң беренче һорауым, был экспонат кемдеке? Кайһы язучыныкы? Ул язучы, билдәле журналист, публицист, драматург, сәяси золым корбаны. Уның билдәле романы Кан. Кем дип уйлый? Әйе, дөрес. Әйе, Давыт Юлтый. Һәм инде икенче һорауым, Давыт Юлтыйдың ниндәй әйбере яшерелгән икән? Бына ошондай экспонат ярым түңәрәк формала мәрмәрдән эшләнгән. Пресс-папье түгелме? Пресс-папье, дөрес. Һәм пресс-папье ул француз һүзе пресс басым дип атала, папье кагыз дип атала, кагыз бастыра торган корылма. Безгә уны Давыт Юлтыйдың улы Таң Давытовтың тормыш иптәше Сәвия апай тапшырган булган. Шулай итеп, был команда еңде, 2 һорауга ла дөрес җавап булды. Һәм был командага 3 мәрәй бирәбез. 3 мәрәй. Афариндар. Без Регинага рәхмәт итәбез. Һәм алкышлар менән одатабыз, һәм Регина тагыла, кызыклырак хоралар менән тирмәбезнең турында көтеп калабыз. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә, Регина. Хәзер әйдәгез тәңкә һанайбыз. Берәү 2, 25, 26, 27 тәңкә. Афарин. Берәү 2, 3, 20 мәрәй. Афарин, шулай итеп бүгенге киң алышта 27-ге 20 менән калтаслар иңесе дип табылды. Һәм бит алкышлап китәйек. Афарин. Кайсы гына ару булмайык, барыбер бердәм булып, бергә булып, татулашып яшәргә Ходай Тәгалә насыйп әйләсен. Ана бит рәхмәт. Алтын һүзләр. Безгә кигәсендә әлбәттә без бүләк һәд кайтармыйбыз. Бездән һезгә Серафимовский казма фабрикаһына һезгә бына шундай күпереп торган мендәрдәр. Һәм әлбәттә
Башкорт энциклопедия гыйльми нәшрият комплексына менә шундай энциклопедиялар һәм дә Зәйнәп Биишева исемендәге Башкортстан китап нәшриятында менә шундай матур китапларны бездән кабул итеп алыгыз. Һәм тагыла бына безнең бер багысыбыз бул Ишембай районы Макар урмансылыгына менә шундай Иван Сей дип язылган бул һезгә бездән бүләккә. Мин Нәгым Нурган һезгә килһә очрашканга тиклем исәнлек, һаулык теләп хушлашам. Исән, һау булайык. Алкыштайбыз.